Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин вассалату вассаламу сәйдина аля Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгин. Хөрмәтле газиз мөмин мөселман дин кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи тәгалә ва баракатуһ. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте һәрбер адәм баласына да чиксез. Шушы Аллаһның чиксез рәхмәте белән без дәвам итәбез үзебезнең менә шушы чираттагы язмаларыбызны, видео язмаларыбызны, кечкенә генә дәресләребезне. Аллаһ Тәгалә сөйләүчегә дә, тыңлаучыларга да шушы дәресләребез белән дәресләнеп, вәгазьләнеп, ике дөнья бәхетенә ирешергә насыйп әйләсен. Мөхтәрәм газиз дин кардәшләр, гомумән шушы язманы күрүчеләр, тыңлаучылар, менә игътибар итсәгез, безнең тормышта Бигрәк тә ул бәйрәмнәрдә бик еш куллана торган бер сүз бар, теләк бар. Ул бәхет. Әйтик, юбилейлар булсын, туйлар, никахлар булсын, яшьләргә, шушы юбилярларга дип әйтик инде, шушы телдә бәхет телиләр. Бәхетле булыгыз, бәхетле булыгыз, бәхетле булыгыз дип. Әйтик, яшьләргә инде бәхетле булыгыз, мәхәббәтегезне саклагыз диләр. Ләкин Ничек сакларга ул мәхәббәтне, ничек сакларга ул бәхетне беркем әйтми. Тозлап куерга буламы аны, борычлап куерга буламы аны, ничек сакларга аны? Зур-зур абыйлар, апалар да шушы сорауга кайвакытта җавап бирә алмыйлар. Менә, җәмәгать, әлбәттә, һәрбер адәм баласы бу дөньяда бәхетле булырга тели. Һәм менә Аллаһ Тәгаләнең бөек иләхи хикмәте, иләхи хикмәте шунда, ул адәм баласына бәхетне бик гади әйберләрдә яшергән. Һәм адәм баласы кайда гына яшәмәсен, кем генә булып эшләмәсен, нинди генә халәттә булмасын, адәм баласы һәрбер кешене бәхетле итә ала. Беләбез, Аллаһ Тәгалә шәфкатьленең шәфкатьлесе. Шуңа күрә Аллаһ Субхана ва Тәгалә безне яратып, дөньяны яратып, шушы бәхет юлының ачкычын һәрбер кешегә биргән. Һәм җәмәгать, менә төр бу дөньяда адәм баласы күпчелек вакытта бәхетне гомумән берничә әйбердә күрә. Кемдер бәхетне бай булуда, сәламәт булуда, кемдер сәламәт кенә булуда, кемдер бай гына булуда, кемдер балаларда күрә. Байлык, сәламәтлек, балалар. Кемдер яратуда һәм аны яратуында күрә. Әмма дә ләкин җәмәгать, әгәр дә бәхет акчада, байлыкта булса, факирләр, мескеннәр Бүген бәхетсез булырлар иде. Әгәр дә бәхет аптекада сатылса, шулай ук акчасы булмаган кеше бәхетсез калыр иде. Аллаһ Тәгалә бәхетне материаль әйбергә, матди әйбергә яшермәгән. Менә Коръәни Кәримдә Аллаһ Субхана ва Тәгалә Әл-Ән'ам сүрәсенең 82-нче аятендә болай ди. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Әлләзина аману ва лам ялбису иманахум бизулм улаика лахумул амну ва хум мухтадун. Аллаһ Субхана ва Тәгалә әйтә, алар ди, әлләзина аману, алар шулар, кайсылары иманнарын Зулем, төрле пычраклык белән, гөнаһ белән, ярамаган гамәлләр белән пычратмаган үзенең иманын. Менә аларга без куркынычсызлык, тынычлык вәгъдә итәбез. Һәм алар туры юлдан баручылар, ди. Ягъни Аллаһ Субхану ва Тааля Коръәни Кәримдә әйтә, әгәр дә адәм баласы, кешеләр, мөселманнар, кешеләр үзләренең иманнарын бозыклык белән, пычраклык белән, Түбән гамәлләр белән пычратмасалар, облекли свою веру. Не облекли свою веру? Зулем, золым белән. Аллаһ Субхану ва Тааля вәгъдә итә, без аларга куркынычсызлык, тынычлык вәгъдә итәбез, алар туры юлдан баручылар. Тынычлык өеңдә, тынычлык гаиләңдә, тынычлык районыңда, республикаңда, илеңдә, эшеңдә, Күршеләрең белән, туганнарың белән, балаларың белән, хатының белән, ирең белән, машинада, юлда, йоклаганда, ашаганда Аллаһ телә тынычлык. Һәрбер адәм баласына, җәмәгать, тынычлык кирәк. Һәм менә шушы тынычлыкны, куркынычсызлыкны Аллаһ Субхана ва Тәгалә шушы иманга яшергән. Иман, ягъни дин һәм Расулебез саллаллаһу алейһи вә сәлләм үзенең бер хәдисендә әйтә, әгәр дә кеше үзенең мәшәкате итеп ахирәтен куйса, Аллаһ Тәгалә аңа дөньяны ачар диде. Карагыз киресе. Кайвакытта адәм без менә шәхсән үзебез күп вакытта дөнья мәшәкатен беренче урынга куеп, әле акча эшлисем бар, әле бала тудырасым, балаларны үстерәсем, укырга кертәсем бар, әле бизнес ачасым бар, кредит түлисем бар, әҗәтләрне кайтарасым бар, йорт саласым бар, баланы укытасым бар, өйләнәсем бар, болай итәсем бар, тегеләй итәсем бар дип, дөнья мәшәкатен без алга куябыз да, Аллаһ Тәгаләнең әйткән сүзләрен артка калдырып, һәм менә шушы дөнья белән безне Аллаһ Тәгалә сыный дагын. Әгәр дә шундый кагыйдә Расулебез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, әгәр дә кеше ахирәтен кайгыртып, дөнья өчен борчылмаса, Аллаһ Тәгалә дөньяны җиңеләйтер аңа диде. Һәм киресе, әгәр дә адәм баласы дөнья өчен кайгырып, ахирәтен онытса, Аллаһ Тәгалә аңа дөнья мәшәкатен чәчәр диде. Дөнья мәшәкате чәчелгән, җыеп алып булмый. Карагыз, бүген без дөньяда мәш киләбез. Карасаң, дөнья шуның кадәр бүген мультиваркалар, э, кер юу машиналары, башка төрле җайланмалар, җиһазлар бар, безнең вакытыбыз җитми. Безнең вакытыбыз җитми балаларны тәрбияләргә, безнең вакытыбыз җитми әти-әниләрне күрергә, безнең вакытыбыз җитми туганнар белән күрешеп сөйләшеп утырырга, безнең вакытыбыз җитми намаз укырга, ураза тотырга, безнең бер нәрсәгә вакытыбыз юк. Ә карасаң, дөнья, машиналарыбыз бар, поездлар бар, самолетлар бар. Әлхәмдүлилләһ, җәмәгать, бүген тормыш, но шуның капма-каршысы безнең вакыт юк. Шуңа күрә Расулебез саллаллаһу, шуңа күрә Аллаһ субхану ва тааля әйтте: "Әлләзина аману ва лам ялбису иманахум бизулм". Кемнәр иманнарын бозыклык белән урамадылар, сакладылар, менә шуларга куркынычсызлык. Менә шуларга тынычлык мин вәгъдә итәм. Киресе булганда, инде җәмәгать, э, без шуның белән сыналабыз. Шуңа күрә шундый кагыйдә һәрвакытта да эшләде динебездә. Әгәр дә адәм баласы Аллаһ Тәгаләне Онытып, ягъни инде үзенең бар, бер булган, аны яраткан затын дип әйтик инде. Онытса һәм дөньяга үзенең баласын беренче урынга куйса, Аллаһ Тәгалә шул бала белән сине сынаячак. Әгәр дә без байлыкны беренче урынга куйсак, Аллаһ Тәгалә шул байлык белән безне сынаячак. Әгәр дә без үзебезнең эшебезне, дусларыбызны беренче урынга куйсак, Аллаһ Тәгалә безне шушы дуслар белән, танышлар белән, эшебез белән безне сынаячак, җәмәгать. Шуңа күрә нәрсә соң ул бәхет? Кайда ул бәхет дигән вакытта, бәхет ул күңелдәге, бәхет ул чын күңелдән елмаю. Бәхет ул күңел тынычлыгы, бәхет ул тыныч йокы, бәхет ул тынычлык, куркынычсызлык. Шуңа күрә бу әйберләрне җәмәгать берсен дә сатып алып була торган әйберләр түгел. Берсен дә, тынычлыкны да, татлы йокыны дагын, тәмле ризыкны дагын сатып алып булмый. Тәмле ризыкны дип әйтүем, кибеттәге сатыла торган кибетләрдә түгел, утырып, рәхәтләнеп, тыныч күңел белән ашаган ризыгың турында әйтәм. Шуңа күрә, мөхтәрәм туганнарым, мөхтәрәм газиз дин кардәшләрем, мөхтәрәм мине тыңлаучы дусларым, кардәшләрем, апаларым, сеңелләрем, барыбызга да шушы мөрәҗәгатьне чын күңелдән иң беренче, әлбәттә, үземә һәм сезгә җиткерәсем килә. Бәхет ул тынычлыкта, куркынычсызлыкта һәм бу куркынычсызлыкны Аллаһ Тәгалә бирә. Без үзебезнең бар булган, бар итүчебезне, Аллаһ Раббыбызны онытмасак иде. Без үзебезнең бу дөньяга килгән нинди мәгънә белән килүебезне, ни өчен яратылганыбызны онытмасак иде. Бит җәмәгать Шушы дөньяда, әгәр дә без мисаллар китерсәк, Расулебез саллаллаһу алейһи вәсәлләм тормышыннан, әүлияләр тормышыннан, пәйгамбәрләр, башка сәхабәләр тормышыннан нинди мин һәрвакытта да әйтәм, кайвакытта адәм баласы әйтә, мин бу дөньяда бер рәхәт күрмәдем, Аллаһ Тәгалә мине яратмый микән, болай микән, тегеләй микән? Әбу Бакр белән Расулебез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Әбу Бакр үзенең дусты, сәхабәсе белән мөшрикләрдән Мәккәдән Мәдинәгә күчкән вакытта мөшрикләрдән качкач, шушы бер тау куышында качып, Аллаһ Субхана ва Тәгалә шушы тау куышының шушы бер кечкенә генә чокырның авызын пәрдә, ягъни үрмәкүч пәрдәсе белән каплап куйгач, шушы мөшрикләр килеп, аның тирәнлеге бер метр. Монда йөриләр сөңгеләр тоткан, атларда атланган төр, бер төркем кеше пәйгамбәребезне үтерәбез дип эзләп йөргән вакытта Әбу Бакр әйтә, Я Расулулла, ди, ул шуның кадәр шушы бер кешенең, мөшрикнең каравын әйтә, шуның кадәр килеп текәлеп чокырга карады безгә, ди. Мин инде хәзер безне табарлар дип уйлаган идем, ди. Шунда Расулебез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә, Я Әбу Бакр, ла тәхзән, инна Аллаһа мәгана. Ла тәхзән, борчылма, ди, я Әбу Бакр, Аллаһ Тәгалә безнең белән, ди. Шуңа күрә ничек кенә, нинди генә хәлдә булсак та, бай булсаң да, факир булсаң да, Начальник булсаң да, гади эшче булсаң да, авырту булсаң да, сәламәт булсаң да, бәхетле булырга була. Төрмәдәме син, иректәме син, авыртумы син, сәламәтме син, бәхет ачкычы җәмәгать Аллаһ Тәгалә кулында. Һәм Аллаһ Тәгалә безне бәхетле итә. Бәхетсез итүче дә Аллаһ, бәхетле итүче дә Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә әгәр дә бәхет теләсәк, тынычлык теләсәк, куркынычсызлык теләсәк, безнең үзебезнең кальбебезне, Йөзләребезне Аллаһ Тәгаләгә инде җәмәгать юнәлдерергә кирәк. Берәүдән сораганнар бит, ни өчен син шуның кадәр тәүлеккә шуның кадәр күп сәгать эшлисең дип. Ул кеше әйткән, әгәр дә мин шуның кадәр сәгать эшләмәсәм, мин дөньяның мәгънәсен югалтам. Мин бәхетсез булам, мин нишләргә белмим. Һәм аңа әйткәннәр, әгәр дә син, синең тәнеңдә бер әгъза бар, әгәр дә син шушы әгъзаңны бәхетле итсәң, Синең күзләрең дә, колагың да, телең дә, бөтен әгъзаң бәхетле булачак, дип. Аннан сораганнар, нинди әгъза соң ул? Ул синең йөрәгең, дигәннәр. Расулебез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән, адәм баласының тәнендә шундый бер әгъза бар. Әгәр дә ул сәламәт булса, бөтен тән сәламәт булыр. Әгәр дә ул авырту булса, бөтен тән авырту булыр. Һәм ул калеб, диде. Локман Хәкимнең риваятеннән без беләбез, патша белән сөйләшүендә, җәмәгать, әгәр дә йөрәгебездә, кальбебездә тынычлык булса, без бәхетле. Әгәр дә безнең йөрәгебездә иман, изгелек, ихтирам, сабырлык, күркәмлек, вөҗданлык һәм башка кешене кеше итә торган сыйфатлар булса, без бәхетле булачакбыз. Ләкин дөньябызны онытып, Аллабызны, аналарыбызны онытып, байлык артыннан чапсак, туганнар белән араларны өзсәк, Безгә Аллаһ Тәгалә тынычлык һәм куркынычсызлык бирмәсәк, һәм без бүген дөнья белән сыналабыз. Аллаһ Субхана ва Тәгалә һәрберебезгә дә исәнлек-саулык, сәламәтлек биреп, иманнарыбызны пычратмыйча, гөнаһлардан саклап, Аллаһ Тәгаләнең сөекле колларыннан булып, тынычлыкта, Аллаһ Тәгаләнең яклавында, саклавында, куркынычсызлыкта Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә яшәргә насыйп булсын. Шуның белән кыска гына бүгенге дәресебезне, насыйхәтебезне туктатабыз. Киләчәк очрашларны Аллаһ Тәгалә хәерле кылсын. Субханaka Аллаһумма ва бихамдик, әшһәду ан ла илаһа илля ант, әстәгъфирука ва атубу иләйк. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.